Хәерле көн, Татарстан. Исәнәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 12 октябрь, дүшәмбе иртәсе. Яңа эш атнасы һәр барчабызга уңышлар, сөенечле хәбәрләр алып килсен дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Тур эфир студиясында мин Айзилә Батырханова. Арабызда нурлы кешеләр бар. Аларга карагач үзеннән-үзе елмаясы килә. Габдулла Кариф исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театр артисты Гөлнара Абитова әнә шундыйлардан. Гөлнара театрда булса, бәйрәм шикелле ди аның турында хезмәттәшләре. Күптән түгел бөтен барлыгы белән тормышны яратучы. Һәр вакыт елмаеп торучы актриса үзенең 50 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Тыйнак, нәзакәтле һәм гаҗәеп гүзәл Гөлнара Абитова бүгенге тапшыруыбызның кунагы. Гөлнара Абитова 1970 елның 19 апрелендә Казан шәһәрендә туа. 1989 елда Казан театр училищесын тәмамлый һәм 1992 елдан Габдулла Кариф исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында эшли башлый. Училищеда аны дәрәҗәле мөгаллимнәр Шамил Бариев, Рабит Батулла, Ринат Аюпов укыта. Татар дөньясында талантлы һөнәр ияләреннән белем алу, актерлык профессиясының тирән мәгънәсенә төшенергә ярдәм итә. Чын профессионал дәрәҗәсенә күтәрә. Театрда эшләү дәврендә Гөлнара Абитова төрле характердагы 60-тан артык роль башкара. Оят төне спектаклендә Бәян роле, Башмагымда Сәрвәр, Йолдызлы төндә Санфирова, Король Лирда Ригана, Мәкер һәм мәхәббәттә Луиза, Кыю кызларда Миләүшә һәм башка бик күп рольләре халык тарафыннан җылы кабул ителә. Театр үсешенә керткән улы хезмәте өчен Мәдәният министрлыгының күкрәк билгесе, министрлар кабинеты тарафыннан мактау грамотасы белән бүләкләнә һәм башка дәрәҗәле исемнәргә лаек була. Аның иҗатка булган кайнар мәхәббәте тамашачыларны җәлеп итеп, театрны югары үрләргә күтәрә. Гөлнара ханым, исәннәрмесез? Исәнмесез. Хәерле көннәр, хәерле иртәләр. Әлбәттә, инде барлык тамашачыларыбыз һәм иҗат төркемебез исеменнән сезне ихлас йөрәктән узып киткән юбилейгыз белән котлыйбыз. Рәхмәт ясын. Кариф театр сәхнәсендә узган бенефис кичәгездә сез 50 яшьтә хатын-кыз яшигенә башлый дигән фикер әйттегез. Менә әйтегез әле, 50 яшькә кадәр һәм 50 яшьтән соңгы яшәү рәвеше нәрсәсе белән аерыла? Чыннан да 50 яшьтән соң хатын-кыз яшигенә башлый торгандыр. Ни өчен дигәндә, без менә 50 яшьне без тудык, үстек, укыдык, гаилә кырдык, балалар таптык, тормыштык, нәрсәдер булдырдык, эшләдек, гаилә өчен, эшебез өчен дигәндә тырыштык инде. Һәм менә 50 яшь гомер ул бер мизгел шикелле үтте дә китте. Ә менә инде хәзер алдагы тормышта Алла бирсә, ул Худайдан күпме бирелгәндер инде. Ул инде 50 яшь гомер әлбәттә яшәмәбез. Ул гомерне дә калган гомерне матур итеп яшәргә иде. Эшләп бетермәгән эшләрне эшләргә иде. Зур матур рольләр уйнарга иде тагы да. Һәм гаилә белән бераз ял итеп, дөнья күреп тә йөрисе килә. Алла бирсә. Сез инде безнең шәһәрдә туып үскән кыз әйеме? Татар мәдәнияте белән якыннан танышып, театрларга да еш йөргәнсездер, әйеме, бала чакта? Беләсезме, еш та түгелдер инде ул. Чөнки ул вакытларда әниләр, әти белән әни эшәр эштә эшлиләр иде. Әлбәттә, буш вакыт булганда без Галиәсгар Камал театрына спектакльләргә җыйдык. Шундагы артистларның уйнавын карап, аларга хозурланып, ни дип утырадыр инде. Һәм менә бар иде менә шундый вакытлар, минем дә шушы актриса кебек буласым килә дип. Менә бу бала чак ялары. Мин бик каты яратадыр һәм бик тә яратам. Хәзер дә хөрмәт итәм ул актриса, ул безнең Алсу Гайнуллина. Чөнки ул йылдыз, ул чын йылдыз. Менә аның шикелле булырга тырышадыр дип әйтим инде. Әлбәттә, аның шикелле булып булмый. Һәм менә 4нче класста ул вакытларда бит мин гәҗитләр аладыр игә. Минем кулыма Татарстан яшьләр газетасы кулга эләкте. Һәм анда Казан театр училищесына артистлар җыялар дигән объявление бар иде. Менә шул көннән башлап мин үземне артистка булам дигән хыялым белән яши башладым. Менә иң яратып башкарган ролегез ул нинди?
иң яратып башкарган ролем. Мин аларның барысын да яратам. Чөнки алар барысы да миңа үземнең балаларым кебек, мин аларны тудырам, мин алар белән яшим. Ә инде иң яратканы ул Фридрих Шиллерның Мәкер һәм мәхәббәтендәге Луиза образы. Ә нәрсәсе белән ошый ул сезгә? Ул беләсезме, ул минем яшь вакытта уйналган спектаклем. Ул анда мәхәббәт бар, чисталык бар, сафлык бар. Ә сез беләйтегезме, менә төркемдәшегез Инсаф Абдулла сезне актриса булып китәр дип һич тә уйламаган. Менә әйдәгез әле шушы мизгелләрдә төркемдәшләрегезнең әйткән фикерләрен тыңлап китик. Игътибар белән тыңлагыз. Hiç uylamaganda, мен аны театрда эшләп китәр дип менә шәхсән мин үзем уйламаган идем. Ну, укып чыган ите, андый мисаллар күп бит инде, театрга бармыйлар. Ә менә Гөлнара ничектер шушы театр җыны кагылган булган күрәсең, ул һәм менә шуны саклап, ул инде менә бүген көндә матур итеп иҗат итә. Гөлнара ул безнең группада беләсезме, ул мөгаен иң тыйнагы булгандыр. Менә ул хәзер дә шундый. Аның артык тавышы да ишетелмәс, артык сөйләшмәс тә ул. Аның йөзендәге яктылык ул каядыр кояш нурларынан чыккан яки фонарлардан, лампочкадан килгән яктылык кына түгел. Ул аның күңелендә бар. Илаһи яктылык бар. Менә хәзер безгә яртышар гасыр һәрберебезгә име? Гөлнара үзенең нечкәлекләре, нәзакәтлелеген, шәһәр кызлыгын югалтмады. Һәм инде менә шулай алдагы көндәрдә дә тагын бер 50 елдан соң шулай очрашып, күрешеп, менә шулай телевизорга сөйләгән арада, менә шулай килеп булса да, без һаман нәфис бит әле дип мактанып торырга язсын иде исән сау булып. Гөлнара ханым, әгәр вакытны кирегә әйләндерү мөмкинлеге бирелсә, сез шул ук юлны сайлар идегезме? Әлбәттә, мин шул ук юлны сайлар идем. Чөнки мин бер генә мизгелгә дә үкенгән көнем булмады. Ни өчен мин бу юлны сайладым икән, ни өчен мин театрга гомеремне багышладым икән дигән фикерем бер кайчан да булмады. Мин яратам театрымны һәм тагы да күп еллар шушы театрга хезмәт итәргә насыйп булсын иде дигән фикердә калам. Сезнең өчен театр ул нәрсә? Ул минем тормышым, ул минем гомерем, ул минем бөтен дөньям. Бик матур фикерләр. Гөлнара ханым, әлбәттә инде сезгә бары тик исәнлек, саулык һәм инде әлбәттә иҗади уңышлар теләп калабыз. Тормыш күгегез һәр чак аяз булсын һәм инде әлбәттә бәхет йолдызы һәрвакыт сезнең белән янәшә барсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт бик. Һәр көн башкалабызда берсеннән-берсе кызыклы мәдәни чаралар уза. Бу атнада безне нинди премьерлар көтә? Афиша карабызык. Матис, Пикассо, Шагал, Эрмитаж Казан үзәгендә 1910-1940 елларда иҗат иткән Европа рәссамнарының иң гүзәл сәнгать әсәрләре тәкъдим ителә. Гүзәл чорның рәсемнәрен җыйган күргәзмә 18 октябрьгә кадәр эшли. 15 октябрь Камал театры сәхнәсендә усал комедия «Өйләнәм _тат». Ранур исемле яшь журналист эксперимент ясарга була. Социаль челтәрләрдәге сәхифәсендә өйләнергә теләвен хәбәр итә һәм кызларны кастингка чакыра. Герой бердән-бер шибәр, тиң ярын интернет аша таба алырмы? Бу сорауларга җавапны тамашачы спектакльдә табар. 16 октябрь Качалов театрында шулай ук премьера. Жан Ануй әсәре буенча «Караклар балы» комедиясе күрсәтелә. 12-сеннән алып 20 октябрьгә кадәр Казанда Буа дәүләт драма театры гастрольләре. Бүген 12 октябрь көнне Тинчурин театры сәхнәсендә Мирсәй Әмирнең тормыш җыры пьесасы буенча Фатыйма спектакле куела. Спектакльдә Бөек Ватан сугышы елларында бар авыллыкларны үз җилкәләрендә күтәргән һәм сынауларны намус белән үткән нык ихтиярлы, рухи яктан бай һәм оптимист күңелле хатын-кызларның фидакар хезмәте тасвирлана. Режиссеры Тимур Кулов. Буа дәүләт драма театры Казан тамашачысын тагын нинди спектакльләргә чакыра? Бу турыда тулырак студиябыз кунагы Татарстанның халык артисты Буа дәүләт драма театрының сәнгать җитәкчесе директоры Раил Садриев сөйләп китәр. Раил фәнди, исәнмесез? Исәнмез, хәерле иртәләр. Әлеге вазгыять, ягъни инде санитар-эпидемиологик ситуация, вазгыять дип әйтгәндә сезне куркытмадымы? Билетлар сатылып беттеме? Билетлар сатылып бара. Без бит инде
теге аралаш отыртып схемасы ясап сатырга тұрған едік. Біздің бұл қорқыту деген мәселеден біз Сербиядан гран-при белән кайтып түшті 16 мартта Шереметьевоға. Шуннан біздің тикшеріп башладылар. Бұл галәмәткә күні булмый әлбәттә, но инде тегенчектер шулай кабул итәсең. Шуннан бирле біз менә шушы ситуацияда театрга да бераз гына кирип чыкты, шулай ишекне ачып карап, ул теге вирус дигән нәрсә, аның аркасында арт миграция дигән фестивальгә Мәскәүгә барамыйча калдык, анда сайланган идек. Шуңа карамастан Казанга киләбез, барыбыз да исән сау. Һәм инде бу зур батырлык дип саныйм мин бундый вакытта Казанга килеп китү. Казанга килеп күренеп китәргә кирәк, чөнки безнең әзерләнгән спектакльләр шактый, чыгарылган спектакльләр шактый. Шуның берничәсе яртысы дияр, яртысынан артыгы диярлек Бердәм Россия ширкәте инициативасы белән менә Татарстандагы 6 театр ала, гомумән Россия буенча күп кеше театрлар, кеше шәһәр театрлары шундый проектта 4 ел эшләр, алар ниндидер матди ярдәм дәүләттән алып спектакльләр чыгаралар. Менә ул имтиханда бар әле. Аның буенча куелган спектакльләр белән дә ни тутарга кирәк була. Тамашачы алдында имтихан шабылгач, монда бүтән нәрсәне бер арбага салып, белмим ничек килеп чыгар, Аллага тапшырып, башлап җибәргә исәп. Яхшы булыр дигән өмет. Юк, әлбәттә яхшы булыр. Без инде тапшыру башында әйтеп уздык Фатыйма спектакле турында. Менә бу тамашачысы карап өлгердеме әлеге премьера? Сез бит аны премьера дип тәкъдим итәсез. Һәм нинди фикерләр ишетергә туры килде? Фикерләр төрлечә булды. Беренчедән мин инде теге чыгару этабында режиссер минем белән бәхәскә керде. Ул яшь буын менә бит ничегә кирәк. Мин совет кешесе буларак теге ниндидер бер шундый ул вакыттагы матур әйберләрне күрсәтәсе килә. Анда берләштергән ниндидер мораль кодекс белән тәрбияләнгән адәм буларак бүгенге менә 30 ел эчендә нинди генә дөнья күләм информация чыкмады, аның аркасында нинди генә әйберләр пычранып бетмәде, тарих пычранды, күпчелек. Но бит бу фидакарлык ватан сугышында. Бу Фатыйма әсәре, тормыш әсәре Мирса Ямир безнең авылга килеп язган Автолымбай авылына. Фатыйма апа безнең авылны безгә кунакка кайта иде Алмалык шәһәреннән. Инде соңгы елларында шунда яшәде ул. Әлфия апа килеп җырлаган истә, үзе менә Фатыйма минем дустым сәхнәдән шаулап үсә, гөрләп үсә, Агыйдел камышлары, Агыйдел камышы түгел, Фатыйма арышлары дип Фатыйма апа алдында. Бу без шуны күреп тәрбияләнгән кешеләр, режиссер аларны күрмәгән, ул сугыш чоры ветераннарын да бик күрәлмәгәннәр инде алар. Бер-икесен күргәннәрдер бәлкем. Без бит ветераннарның авызларыннан ишетеп сугышның нинди икәнен, дәвәниләрнең тылда нинди хезмәт кылганнарын күз алдына китереп, мәктәптә күп шуның турында укылган, ишетелгән. Буларны мин режиссерларга аңлатып утырам. Аныңча бөтен дөнья караңгы булган сугыш вакытында, бик авыр булган, репрессиялар булган, шул гына бит спектакль. Анан соң бер момент булды. Ул куйган шундый ритмга бүгенгә туры китереп, талы, анда шулай бийләр, теге колхозчы хатыннар, талы, мин әйтәм, Тимур. Бу җыр ул вакытта юк. Как юк, менә биш халык җыры дигән, разнородный аның 50 ел тарихы бар минимум. Мәдәм юк. Ул вакытта бар җыр. Талы бегелеп тора дигән шундый. Бу мәдәм талы да бу 80 еллар. Күп әйберләр шулай хакыйкатькә теңләштергә туры килдек. Күп әйберләрне арынырга, ветераннарны баштан килеп күрсәттем, алар кабул итмәделәр. Шундый рольдәр бу нәрсә килеп чыгар дип, без аны төзәтеп, менә бу да бер тапкыр уйнадык. Хәзер инде шушы бу әзер репетиция белән дә теге инде мин әллә нәрсәләр өмет итеп булмаса да, но мондагы тәнкыйтьчеләр күрсәтеп, журналистларга күрсәтеп, тамашачы алдында шушы тәкъдир итәргә җыендык. Шуның өчен Тинчурин театрын сайладык, чөнки безнең теге сценография үзенчәлекле, спектакль тиз бара, тәнәфессез. Бүгенге өлкән буынны да вазгыятьләрне истәтеп, бүгенге теге хакыйкатьтән читтәрәк ерак торган монда наушникларны салдырып бүгенге яшьләрнең аларында шушы карарлык шул спектакльнең içine кирип китеп, геройлар белән бергә яшәрлек, сопереживательлек спектакль чыгардык дип уйлыйбыз инде без. Ул 2 сәгать бара. Ну, шуңа күрә чакырабыз, килегез, карагыз. Гастрольләрегез 12-сеннән алып 20 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Шулай да Казан тамашачысы тагын нинди спектакльләрне карый алачак? Алар турында да кыскача мәгълүмат бирик. Тинчурин театрыннан соң кирип китә, 2 көнгә китәбез филармониягә.
Филармонияда инде иртәгә без Зифа Кадырова әсәре буенча куйган Бәхеткә юл куйган. Ул иң кассовый әсәрләрнең берсе. Тоже үзенчәлекле килеп чыкты. Мин ул теге мактанып кына утырам дип уйламагыз. Ул үзенчәлекле килеп чыкты дигәч, Чакырабыз. анда чакыру да, анда ул төзәтеп ни дип, чөнки Зифа Кадырова бүген бик күп укыла торган язучы, иң күп укыла торган, бик күп укыла торган язучы. Моны бит язучылар авыр алмасыннар. Бу хакыйкать шулай, аның дөрестлеге шул. Һәм без дә бу безнең театрда Зифаны куярга, Кадыровны куярга җыендыгында өметләндек. Бу Шалы театрыннан соң, Әлмәт театрыннан соң кирегез күрегез менә ул ансы да аерым. Без аны күрсәтәбез иртәгә, аннан соң нидә Жилкада юношчылар сараенда, аннан соң күрсәтәбез Кариев театрында 18 көнне, берсе көнгә филармониядә минем туган көн. Бу ничек килеп чыкты? Кадим Назирович инде тоже бу ягыты, ул әйтә, Раил Илдарович, менә уның өчен алдыгыз 14 буш тора. Әгәр теләсәң булса, синең туган көн, ясаш традиция әйләндерәсең килсә, бер мөгез чыгар, Салаватның 10 январь, Илһам абыйның 15 февраль, син менә 14 октябрьне ал, ел сайын нәрсәдер эшләрбез сезнең белән Илсен театр белән дигәч, мин алар белән тиңләмәйм инде, мин күпкә юк. Давай, син эшләп кара баштан дип, шул нисбәттән чыгып, туган көн самовар тирәсендә дигән программа. Анда шигырь, юмор, минем дуслар килә, артистлар. Кемнәр катнашачак? Раяз Фасыхов, Илсия Бәдердинова, Вадим Захаров, Салават Зәкиш бәлкем шулай килеп чыгып дип ышанып калабыз инде без теге. Ну, дуслар була, сюрпризлар була. 2 сәгатьлек программа, 2 сәгать ярым бәлкем булыр. Раил әфәнде, Татарстан районнары буенча да гастрольләр оештырырга исәп бармы? Безнең график бар, оештырырга менә дөньялар үзгәреп китмәсә, әлбәттә. Татарстанда, Башкирия, Оренбургка барасы бар, обменный гастрольләр буенча Казахстанга чыгарга идегән килеп чыкмады. Шундый ниятләр белән яшибез. 2020 елда сезнең инде 4нче тапкыр Буа диалог киңлегендә халыкара милли театрлар фестивале дә оештырылырга тиеш иде. Аның инде нигезләмәсе чыккан иде, тик ул үткәрелмичә калды. Ой, без шуга әзерләнгән идек, чөнки быел 4нче ел була карамасын, әле тәпиләнеп килә торган фестиваль 48 театр. 12 илдән. Миңа кадәр үзем Иранга барып киттем. Ираннан гына 7 театр заявка. Казахстаннан 5 театр. Израиль белән менә Иранны янәшә күз алдына китерәсең, сәхнәдә 1082 кеше. Бу кичкенә генә буа, шушыларның буагына түгел, тәтеш сәхнәсе, Апас, Кайбыш, Камытамага чөпрәле, менә безнең Идел аръягында яшәгән тау ягы районнарының һәрбер сәхнәсендә һәрбер тамашасы карага тиеш иде менә шу спектакльләрне. Көнгә 4 спектакль куелган көннәрдә булырга тиеш иде. Булачак иде. Но килеп чыкмады. Аннан соң без барыбер ятып калган, чатып кал дигән шикелле сентябрь айында безнең бит әле түгел, безнең лабораториядә Хәнәри лаборатория иҗади без төрле 4 режиссер чакырабыз, коллективны 4-кә бүләбез дә, эскизлар ясыйбыз инде. Менә быел безнең килде Кузбастан Прокопьевский шәһәреннән театр, Мәскәүдән Армия театры килде. Алар берсе башлады, берсе бетерде шушы лабораторияны. Шуның кысасында безнең үзебезнең 4 эш чыгарылды, 4 эскиз. Менә шулай. Димәк, инде барлык тамашачыларыбызны көтеп калабыз әлеге матур-матур спектакльләргә 12-сеннән алып 20 октябрьгә кадәр Буа дәүләт драма театрының гастрольләренә көтеп калабыз барчагызны да. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгәгә кадәр саубулашабыз. Исән-имин булыгыз.